Эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Эльмира Шарифуллина. Исәнмесез? Бүген безнең программада Актүбә от спорты мәктәбендә Татнефть җәмгыятенең җәйге кубогына конкурс буенча ярышлар узды. Азнакай районы Түбән Стәрле авылында мәчет ачылды. Районда урып җыю эшләрендә зур күрсәткечләргә ирешкән хезмәт батырларын олылап сертификатлар тапшырдылар. Хәзер әлеге һәм башка яңалыкларга якыннанрак тукталабыз. Актүбә от спорты мәктәбендә Татнефть җәмгыятенең җәйге кубогына конкурс буенча ярышлар узды. Чарада район башлыгы Марсель Шайдуллин һәм Татнефть компаниясының генераль директорының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев та катнашты. Бу хакта алда тулырак мәгълүмат җиткерәбез. Актүбә атлы спорт мәктәбе Азнакай районының экологик яктан чиста җирлегендә урнашкан. Мәктәп балалар һәм яшүсмерләрнең ат спорты белән шөгыльләнү базасы гына түгел, республика халкының һәм кунакларының яраткан ял итү урыны да булып тора. Ярышлар Татарстан Республикасының көньяк-көнчыгышында ат спортын һәм ат үрчетүне үстерү программасын гамәлгә ашыру кысаларында уза. Бүгенге тантананың мактаулы кунаклары Татнефть җәмгыяте генераль директорының социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин булды. Ярышлар ат спортын үстерү, иң көчле спортчыларны һәм атларны ачыклау, спорт осталыгын һәм сәламәт яшәү рәвешен арттыру максатыннан үткәрелә. Тантананы ачып район җитәкчесе Марсель Шайдуллин барлык халыкны шушы бәйрәм белән тәбрикләде. Районда ат спортын үстерүдә зур ярдәме өчен Татнефть компаниясенә шәхсән Наил Мәгановка зур рәхмәт сүзләрен җиткерде. Чынлап та шундый искиткеч зур һәм кирәкле конно-спортивный манеж төзелде. Бу инде бер шәһәрдә дә, бер районда да мондый комплекслар юк ул вакытта. Һәм инде шундый олы зур турнирлар үткәрәләр. Чынлап та балалар шушы ат ярышларын бик тә яраталар. Әти-әниләре белән, балалары белән, туганнары белән киләләр. Һәм бүген чынлап та менә бик матур күрсәткечләр. Азнакайдан да киләләр монда, Әлмәттән дә, Карабаштан да, Җәлил поселогыннан киләләр. Һәм 50-дән артык бала шөгыльләнә. Һәм күреп торасыз, инде яхшы күрсәткечләр. Шуңа күрә ат спортын яраталар. Сабан туйларда күрәбез бит инде ничек күпме халык, күпме кеше килә шушы ат чабышын карарга. Элек-электән инде ул шушы Азнакай районында, Татарстанда ат чабышына, ат ярышларына бик зур игътибар бирелгән. Хәзер менә Татнефть җитәкчеләре дә, Татнефть оешмасының җитәкчеләре дә бик күп акчалата да бүлеп бирәләр, һәм яңа атлар алына, шундый спорт комплекслар төзелә. Шуңа күрә бөтен мөмкинлекләр, бөтен уңайлыклар бар. Безгә ат ярышлары шулай бик олы зур дәрәҗәдә үтә. Шуңа күрә без инде бик зур рәхмәтле. Шулай ук Рөстәм Мөхәммәдиев чарада катнашучыларны сәламләп, Татнефть җәмгыятенең республикада ат спортын үстерүгә зур өлеш кертүен билгеләп узды. Хороший комплекс здесь создан, значит. Вот. Биредә бик яхшы комплекс төзелгән. Бистәдә ат спортын яраталар. Балалар бик теләп шөгыльләнә. Шуңа күрә дә Татнефть җәмгыятенең ярдәме урынлы дип саныйм. Актүбә ат спорт мәктәбе күп кенә танылган спортчылар, Татарстан, Россия чемпионнарын тәрбияли. Бүгенге көндә биредә 50 бала шөгыльләнә. Бүген бездә Татнефтьнең җәйге кубогы өчен конкурс буенча ярышлар уза. Мондый чараларның максаты халыкта ат спортына мәхәббәт уяту. Татнефть җәмгыяте ат спортын үстерү өчен безнең бистәгә бик зур ярдәм күрсәтә. Бөтен Россия категорияле баш хөкемдар Галина Ипатова катнашу бу чараның дәрәҗәсен тагын да күтәрде. Конкурс буенча ярышта Бөгелмә, Әлмәт, Ярчаллы, Нырлат, Кишучат, Актүбә спорт мәктәпләреннән катнаштылар. Иң кечкенә ярышучыларга 5 яшь, алар пони атларында чыгыш ясады. Ярыш нәтиҗәләре буенча Ярчаллы спорт мәктәбеннән килгән җайдак 3нче урынны алды. Актүбә ат спорты мәктәбендә тәрбияләнүче Адель Халиуллин 2нче урында, Пашутлы 1нче урын Әлмәт ат спорты мәктәбеннән Ләйлә Абдуллинга бирелде. Ул Татарстан Республикасы Дәүләт Думасы депутаты Рөстәм Мөхәммәдиев кулыннан Татнефтьнең җәйге кубогын алды. Азнакай шәһәренең 9нчы мәктәбе базасында Татарстан Республикасында Рус география җәмгыяте региональ бүлекчәсенең географик һәм экологик белем комиссиясының киңәйтелгән күчмә утырышы узды. Киңәшмәдә КФУның идарә икътисад һәм финанслар институтының географик һәм экологик белеме теориясе һәм методикасы кафедрасы доцентлары, республика мәктәпләре директорлары, география укытучылары катнашты.
Кунакларны Азнакай шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Эльвир Габдрахманов һәм Азнакай районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев сәламләде. Фәннәр докторы, профессор, Казан федераль университетының идарә, икътисад һәм финанслар институтының географик һәм экологик белем теориясе һәм методикасы кафедрасы мөдире Илгизәр Гайсин җитәкчелегендәге комиссия әгъзалары экологиягә, Азнакай районы авылларына багышлап китап күргәзмәләре белән таныштылар. Киңәшмә барышында КФУда экологик географик белем бирү үсеше тенденциялары, география буенча сәләтле балалар белән эшне оештыру, Азнакай мәктәпләрендә география һәм экология буенча эш алып бару турында чыгышлар тыңланды. Фикер алышу оештырылды. Здесь особое внимание было уделено. Бүгенге утырышта экология, географияга кагылышлы мәсьәләләр каралды. 17 районнан география белеме укытучылары, методик берләшмә җитәкчеләре, Казан федераль университеты, Яр-Чаллы педагогик университеты укытучылары, галимнәр килде. Мондый күчмә киңәшмә әле беренче тапкыр уза. Нәтиҗәле эшләүче укытучылар дипломнар һәм истәлекле бүләкләр белән бүләкләнде. Комиссия утырышының икенче өлеше Чатыртауда узды. Азнакай шәһәре 9-нчы мәктәбенең география укытучысы Анатолий Байков Азнакай муниципаль районының табигый объектлары үзәгендә туган якны өйрәнү походларын оештыру һәм уздыру буенча методик җитәкчелек темасына мастер-класс күрсәтте. Чатыртауның тарихы турында кызыклы мәгълүматлар җиткерде. Казан федераль университеты һәм Рус географик җәмгыяте арасындагы хезмәттәшлек нәтиҗәсендә зур хыялыбыз тормышка ашты. Без бүген Чатыртауда. Килүебезнең максаты бу җирлекне үз күзләребез белән күрү, танышу, алган тәэсирләребезне студентларга җиткерү. Мондый географик, экологик чаралар һәрдаим уздырылып тора. Бүгенге чарага Татарстан буенча 50-гә якын кеше катнашты. Авыл хуҗалыгы хәбәрләре. Бүгенге көндә район буенча 11 000 гектар мәйданда уңыш җыеп алынды. Уртача алганда гектарыннан 15-17 центнер уңыш чыга. Агрофирма Азнакай хуҗалыгы урып җыю буенча алдынгы урында бара. Сөт җитештерү буенча Союз агро хуҗалыгы югары күрсәткечләргә ирешә. Район буенча алганда 155 тонна сөт җитештерелгән. Уртача бер сыерга 19 килограмм туры килә. Хезмәте барның хөрмәте бар диләр. Азнакай районында урып җыю эшләрендә зур күрсәткечләргә ирешкән хезмәт батырларына олылап сертификатлар тапшырдылар. Бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. Бүләкләү чарасы район җитәкчесе Марсель Шайдуллин, авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Рамил Исламов, ветераннар советы, хуҗалык җитәкчеләре, механизаторлар катнашында узды. Урып җыю эшләрендә алдынгы урында баручы агрофирма Азнакай хуҗалыгына керүче Сәпәй авыл җирлегендә башланып киткән очрашуны ачып, район башлыгы хезмәтчәннәргә башкарган эшләре өчен рәхмәт җиткерде. Көнне төнгә ялгап эшләүче 40 хезмәткәрләренә бүләк сертификатлар тапшырды. Без инде ел сайын алдынгы комбайнерларга, механизаторларыбызга, ындыр табагында эшләүче апаларга, шулай ук поварларга шундый сертификатлар тапшырабыз. Бу инде безнең ел сайын эшләнә торган безнең шундый бик матур күренеш. Без барысына да бик зур рәхмәтле, шулай бергәләп бер гаилә булып үзебезнең үстергән ипиләребезне җыеп аларга Алла берсе. Агрофирма Азнакай хуҗалыгында урып җыю эшләре инде 30%-ка төгәлләнгән. Уртача гектарыннан 24 центнерга кадәр уңыш чыга. Быелгы ел өчен бу бик яхшы күрсәткеч дип билгеләп узды җитәкче. Алга таба шундый ук чара Марс хуҗалыгында булып узды. Кәкре елга авылы җирлегендә җыелган авыл хезмәтчәннәрен тәбрикләп, район башлыгы Марсель Зөфәр улы Шайдуллин бүгенге көндә хуҗалыкта булган мәсьәләләр буенча киңәшмә уздырды. Үзенең теләкләрен җиткерде, хәл ителәсе эшләр хакында күрсәтмәләр бирде. Бар булган җыеп алсак дейбез. Бар булган җыеп алсак халыкка да бирергә кирәк, үзебезнең малларга да кирәк, батсы мәнәсе дә кирәк ине. Ну без шушы үзебезнең булган чәчкән җирләрдән аның башында җыеп алырбыз. Безнең әле узган елга калган запаслар да бар Семенәгә. Шуңа күрә инде без җылап утырмыйбыз быел ел шунда икән дип әйтеп. Ну исән-сау итеп, матур итеп эшләп шәһәргә генә кирәк дибез. Сертификатлар тапшыру чарасын Мәдәният сараенда эшләп килүче Юлдаш агит бригадасы артистлары бизәде. Районыбызда гыйбадәтханәләр ачылу бик матур күренеш. Шундый мәчетләрнең берсе Түбән Стәрле авылында ачылды. Әлеге чара хакында тулырак мәгълүматны алда җиткерәбез.
Районда авыллар үсеше, аларны төзекләндерү буенча күп эшләр башкарыла. Түбән Стәрле халкы өчен иман йорты ачылу моның ачык дәлиле. Мәчетнең нигез ташы инде күптән салынган булган, ләкин финанс кыенлыклар аркасында төзү эшләре туктап торган. Һәм инде менә бүген халыкның күмәк көче белән район җитәкчелегенең ярдәме белән авылга нур биреп торучы гыйбадәтханә ачыла. Изге йортның бусагасын атлап керүчеләргә Азат хәзрәт вәгазь укыды. Бу районыбызда 49-нчы мәчет булып тора. Һәм бу инде 11 ел элек төзелә башлаган мәчет. Шушы авылдагы инвестор Хайдаров Мусагый табый төзи башлаган. Һәм бу елны менә Маршал Зафарович ярдәмендә һәм бөтен авыл кешеләре ярдәме белән Аллага шөкер шушы мәчетне төзелешен тамамлау бәхетенә ирештек. Түбән Стәрлеләр бүген икеләтә шатлык кичерә. Элекке райпо магазинын реконструкцияләп мәдәният йорты да ачыла. Моңа кадәр авыл халкы бәйрәмнәрне бер-берсенең өенә йөреп үткәрә торган булган. Тантаналы чарада катнашучыларны район җитәкчелеге исеменнән аппарат җитәкчесе Айдар Халиуллин котлады. Мәдәни үзәккә килгәндә, анысы инде безнең район башлыгы Марсел Зуфаровичның ярдәме, райпо җитәкчелеге белән бергә уртак фикергә килеп, менә шушы зданияны безнең инде ремонтлап, бүгенге көндә мәдәни чаралар үткәрер өчен дип төзелешкә сафка бастырдык. Авыл халкы бик зур рәхмәтле. Инде киләчәктә Түбән Стәрле авылыбыз зурайып, тагын да зурайып, ишәеп, матур чаралар үткәрергә, матур күңелле чараларга да гына очрашырга ясын дигән изге теләктә шушы эшләрне башлап җибәрдек. Мәдәният, сәнгать үзе бер матур дөнья. Ул кешеләргә тәрбия бирә, әдәплелек бирә. Әдәбият шул әнә шул әдәплекне хәритү бетендә. Әминә мәчет башылуы, онсы иман нуры. Күңелдәге бөтен хисләрне, күңелдәге бөтен фикерләрне әйтеп аңлатып бетерелмәгәндә, Коръән китабын укытабыз. Гадәтләребезне сакламас өчен бик тә матур күркәм вакыйга. Без сөенәбез шушы вакыйга өчен озак куанычка булсын. Азнакай мәдәният йорты артистлары Түбән Стәрле халкына җыр моңнары бүләк иттеләр. Район җирлегендә Татнефть компаниясының ярдәме белән күп төрле программалар тормышка ашырыла. Шуларның берсе Актүбә бистәсендә яңартылган баскетбол мәйданчыгы ачылу. Актүбә халкы спортны ярата, төрле ярышларда алар һәр вакыт алдынгы урыннарны яулап киләләр. Һәм инде менә шөгыльләнү өчен тагын бер зур бүләк яңа заманча спорт мәйданчыгы ачылды. Чарада район җитәкчесе Марсель Шайдуллин, оешма җитәкчеләре, спорт белән шөгыльләнүче төркемнәр, тренерлар, гомумән сәламәт яшәүгә битараф булмаган актүбәлеләр җыйналды. Тантананы ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин барлык Актүбә бистәсендә яшәүчеләрне шушы күркәм бәйрәм белән тәбрикләде. Актүбә спортчыларының уңышларын санап, аларның тренерларына, әти-әниләренә рәхмәт белдерде. Хотелось сказать слова благодарности Марселю Зуфаровичу. Шундый спорт мәйданчыгы бүләк иткәннәре өчен район җитәкчелегенә, Татнефть гамәви җәмгыятенә рәхмәтемне белдерәм. Безнең бистә һәр вакыт спорт буенча көчле булды. Моннан соң тагын да югары күрсәткечләргә ирешер өчен бу мәйданда бөтен шартлар да бар. Сәламәт тәндә сәламәт акыл диләр. Район җирлегендә сәламәт яшәү рәвеше алып бару өчен мөмкинлекләр бар. Теләк кенә кирәк. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы янгын куркынычы турында кисәтә. 2021 елның 19 июлендә 17 сәгать 22 минутта Татарстан Республикасы буенча Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгы баш идарәсенең 11 бүлегенең элемтә нуктасына Татшуган авылында Ленин урамы буенча шәхси хуҗалыкта янгын турында хәбәр килде. Зыян күрүчеләр юк, хөрмәтле азнакайлылар, район халкы һәм кунаклар, кызу һавада янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен үтәгез, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Тапшыруыбыз бүгенгә шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bil ihsani ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Barcha alamlarni yo'qdan bar qilgan, har doim bizlarni tarbiyalagan, ne'matləndirgan,
шушы көннәргә ирештергән Раббыбыз Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәна мактауларыбыз булса иде, һәм дә Аллаһның илчесенә, пәйгамбәренә Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламга күңел төрләребездән чыккан салават шәрифләребез һәр даим ирешсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, хөрмәтле җәмәгать. Аллаһ Тәала шушы гает бәйрәмнәребезне мөбарәк кылса иде. Шушы бәйрәмнәрдә һәм дә калган көннәрдә кылынган изгелекләребезне, гамәл гыйбадәтләребезне, шалынган корбаннарыбызны, үткәргән мәҗлесләребезне, биргән садакатларыбызны, кылган дуаларыбызны, барча изгелекләребезне кабуллардан кылса иде. Шулай инде җир савапларыбызны арттырып, кат-кат арттырып үзләребезгә ирештерсә иде. Һәм дә инде гомер буена кылган хата кимчелекләребезне, белеп һәм белмичә кылган гунахларыбызны Аллаһ Тәала ярлык кылса иде, безләрне гафу итсә иде, үз рәхмәтеннән ташламаса иде. Инде сезнең белән шушы Зулхиҗҗа аена ирештек. Шушы Зулхиҗҗа аеның уртасына килеп җиттек. Аллаһ Тәала шушы гаетләребезне бирде, бу Зулхиҗҗа аенда Гарафа көннәребезне бирде. Бик фазилатлы, бик нигъмәткә, әҗр савапка мул булган шушындый бер ай. Аны инде ул айны форсаттан чыгып инде файдаланырга тиешбез, кулланырга тиешбез. Аллаһның ризалыгына ирешер өчен, үзебезнең гынахларыбызны ярлыкар өчен, үзебезнең гынахларыбыздан котылыр өчен менә шушы көннәрне, мөбарәк көннәрне кулланырга кирәк, күбрәк гамәл гыйбадәттә булырга кирәк, күбрәк изгелекләр эшләргә кирәк. Һәм дә инде сезнең белән бүген кешеләрнең иң күп эшли торган бер гынах турында сөйләрбез. Инде кешеләр төрле гынахлар эшли, кечкенә гынахлар да, олы гынахлар да бар. Ләкин инде кайбер гынахлар иң яхшы эшләнә торган кешеләр арасында, һәм дә ул без инде ул гынахларга әллә ни игътибар бирмибез. Аларның берсе ул гайбат. Гайбат турында күп сөйләнелә, гайбат турында инде вагызларда сөйләнелә, китапларда да күп языла, хадис аятларда укыйбыз инде һәр вакыт гайбат турында. Гайбат дибез, ләкин нинди генә кеше, 2 кеше, 3 кеше җыелмасын, чәй эчәргә утырсынмы, урамда чыксыннар, сөйләшсеннәрме, һәрбер сөйләшү гайбат белән беткән була. Шулай бит. Бүтән сөйләшүләр инде шушы гайбат белән дәвам итә, гайбат белән бетә. Гайбат белән башлана, чөнки инде кеше шушы гайбатта кызыгын күрә. Калган нәрсәдә кызыгын күрми, инде сөйләшүләрне ничектер менә зиннәтләр өчен шушы гайбаткә керә, кеше итен чәйнәргә керәләр. Ләкин инде Аллаһ Тәала менә шушы гайбат сөйләүне, кеше намуска тиюне харам кылган, тыйган, олы гынах эшләгән, кеше гынах та түгел, олы гынах бит ул нәрсәкәй. Менә кеше гынахлар әгәр дә намазлар белән, уразалар белән, садакалар белән җула торган булса, олы гынахлар инде алар шушы намазларыбыз белән, гамәл гыйбадәтләребез белән бетми. Шуның өчен инде гамәл гыйбадәтләребезне кылып, ул гынахлардан котыла алмыйбыз. Аның белән ничек котыла алабыз инде? Тәүбә генә, тәүбә кылып. Шуның өчен менә бу гынахларга бик нык игътибар итәргә кирәк. Инде кайбер аны күп сөйләнми, шушы хадислар күп укылмый, кешеләр инде ничек гыйбат сөйләгән, шулай инде җиңелчә генә карап, гыйбатны сөйләргә дәвам итәләр. Шуның өчен кат-кат шушы аят хадисләрне искә төшерергә кирәк. Иң беренче хадистан башлыйк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер көнне сахабалардан сорады: "Атадруна мал гыйба?" Беләсезме нәрсә ул гыйбат дип сорады. Сахабалар әйткәннәр, Аллаһ һәм аның илчесе яхшырак белә. Ул әдәп йөзеннән инде күбрәк шушы сүзләрне әйтә торган булганнар, үзләре җавап бирмәгәннәр. Пәйгамбәр үзе җавап бирсен. Аның инде фикерен күбрәк алганнар, шуның өчен пәйгамбәр һәм Аллаһ Тәала һәм пәйгамбәр яхшырак белә дип җавап биргәннәр. Һәм пәйгамбәрбез әйткән: "Гыйбат ул кардәшен турында аңа ошамаган нәрсәләрне сөйләү ди. Кардәшен кылына булмаганда, аның турында аңа ошамаган нәрсәләр сөйләү ди." Һәм кешеләр сорадылар: "Әгәр дә ул нәрсә, без сөйләгән нәрсә чыннан булса ди, ул аны чыннан эшләгән булса ди, ул кимчелек аңарда чыннан булса, нәрсә эшләргә?" Һәм пәйгамбәр әйтте: "Әгәр дә ул чыннан булса ди, ул гыйбат. Ягъни чыннан булган булса, ул гыйбат. Ләкин инде әгәр дә син аның турында алдаган булсаң ди, ул бухтан. Бухтан яла ягу. Русча әйткәндә клевета. Һәм бухтан ул тагын да начаррак, тагын да олорак гынах. Чөнки син кардәшең турында, күршең турында аңарда булмаган кимчелекне аңлатасың, аңарда булмаган гынахны сөйлисең. Шуның өчен пәйгамбәрбез инде менә шушы гыйбатны олы гынах итеп безгә күрсәтте. Бер көннәрдән бер көнне пәйгамбәребезнең хатыны Гаиша, аның инде берничә хатыны булган бит, башка бер хатыны булган София, һәм дә Гаиша анабыз пәйгамбәрнең хатыны көннәшкән, һәм дә инде София турында ул менә шушындай кыска буйлы дип кулы белән күрсәткән, ачуланып. Һәм пәйгамбәребез кулы белән күрсәткән
менә шушы Гаишәгә әйткән, син беләсеңме, нинди олы гынах эшләгәнеңне ди. Лaqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Әгәр дә синең менә шушы чыккан сүзең диңгезгә төшсә иде, бөтен диңгез үзгәрер иде ди. Аның төсе, тәме, аның кыяфәте үзгәрер иде ди. Менә шушы чыккан, шушы сөйләгән гайбәтең диңгезгә төшсә ди. Яни пәйгамбәрбез күрсәтә, гайбәт ул шушындый начар сүз, аның начарлыгы, аның гынахы, аның караңгылыгы бөтен нәрсәгә тәэсир итәргә мөмкин. Ә инде кешенең иң беренче чиратта кемгә тәэсир итә? Начар тәэсир итә кешенең үзенә. Кем шушы гайбәтне сөйли, кем шушы гынахларны сөйли, ул менә шушы кешегә иң беренче чиратта тәэсир итә. Һәм дә инде пәйгамбәрбез шулай әйткән, соңгы вагызында, ул инде соңгы менә шушы хаҗда булган соңгы вагызларының берсендә әйткән, инна димаакум ва амвалакум ва а'радакум харамун алейкум дигән. Сезнең каннарыгыз, ягъни сезнең тормышыгыз инде, сезнең хаятыгыз, аннан соң инде сезнең малларыгыз һәм сезнең намусыгыз сезнең өчен харам дигән. Ничек аңлара бу сүзне? Пәйгамбәрбез әйткән, бер-берегезне үтерергә, бер-берегезнең канын кыю харам, тыелган. Шулай ук бер-берегезнең малын урлау харам, һәм шулай ук бер-берегезнең намусына тию ул да булса харам ди. Ә инде гайбәт ул кешенең намусына тия. Әгәр дә минем арттан минем кимчелекне сөйләсәләр, минем итемне шәйнәсәләр, ул минем намуска тия. Миңа ошамый, шуның өчен инде пәйгамбәр аны үтерү белән һәм кешенең малын урлау белән бер тигез куя. Менә шушы хадистә. Бер тигез куя, бер тигез зикр итә. Шуның өчен инде менә хадисләрдән чыгып без әйтәбез, гайбәт ул олы гынах, шуңардан гайбәттән тыйлырга кирәк. Һәм галимнәр, пәйгамбәрдән соң килгән галимнәр, пәйгамбәрнең хадисләрен аңлап, безнең өчен шәйнәп биргән, менә шушы тормышларына керткән галимнәребез гайбәт турында нәрсә әйткән микән? Бер Мухаммад ибн Сирин дигән бер табигый булган галим булган, ул әйткән, иң күп хата кылучылар, иң күп кешеләрнең хаталарын шәйнәгән кешеләр ди. Иң күп хата кылган кешеләр, алар ди, иң күп кешеләрнең хаталарын шәйнәгән кешеләр. Ягъни әгәр дә кеше башка кешеләрнең кимчелекләрен, гынахларын зикр итә икән, кешеләргә сөйли икән, ул инде үзе дә бик күп хата кылган була. Шулай ук башка бер әсәрдә Амр ибн Ас дигән сахаба булган пәйгамбәрнең дусты, ул үзенең дуслары белән ишәк мәете кырында үткән була, һәм дусларына әйткән, менә шушы ишәкне ашау ди, ишәк мәетен. Менә шушы мәетне ашау сезнең өчен хәерлерәк ди, сезнең кардәшегезнең итен шәйнәүдән ди. Ул әйткән, кардәшенең итен шәйнәүгә караганда кешенең менә шушы үләксәне ашавы күпкә хәерлерәк ди. Һәм инде Хасан аль-Басри ул улы бер табигый, улы бер галим булган, аның кырына бер кеше килгән дә, надан, ахмак бер кеше, һәм әйткән, мин синең ди, минем турында гайбәт сөйләгәнне ишеттем ди. Хасан аль-Басри улы бер галим, ул үзенең тақвалыгы белән, үзенең иманы белән бөтен кешеләрдән аерылып торган заманасында, һәм дә инде бу әдәпсез кеше кырына килеп әйткән, мин синең минем турында гайбәт сөйләгәнне ишеттем ди. Һәм Хасан аль-Басри аптырап калмады. Аллаһ Тәала бит галим кешеләрнең зиһеннәрен ачык кыла инде. Ул әйтте, син ди минем каршымда ул кадәр улы дәрәҗәгә җитмәдең әле ди, сиңа үз гамәлләремне бирим ди. Син әле андый дәрәҗәгә җитмәдем, синең турында гайбәт сөйләп, үз яхшы гамәлләремне сиңа бирим ди. Чөнки инде без беләбез, әгәр дә кеше башка кардәше турында гайбәт сөйләсә, ул инде кыямәт көнендә теге кеше аны гафу итмәсә, кыямәт көнендә үз гамәлләрен аңа бирәчәк. Кемне менә рәнҗетте, сүзе белән, гайбәте белән, үз гамәлләрен, үз намазларын, үз шушы садакаларның әҗирләрен аңа бирәчәк. Һәм Имам аль-Газали шулай ук әйткән, гайбәт сөйләүче катапультага ашаган ди. Менә катапульта бар бит инде, элек-электән, элек гасырларда инде катапульта кулланганнар, теге олы биналарны батыр өчен, җимерер өчен. Һәм кеше ди, гайбәт сөйләгән кеше катапультага ашаган ди. Ул бер гайбәт сөйли ди, үз намазларын ыргата ди. Аннарысын бер гайбәт, икенче гайбәт сөйли ди, ураза әҗерләрен ыргата ди, катапульта сыман. Бик тиз иттереп ди. Шуның өчен инде Аллаһ Тәала менә безгә шушы гынахлардан тыелырга насыйп әләсә иде. Без инде менә ике кагыйдә бар. Ул ике кагыйдәгә буйсынсак иде. Беренче кагыйдә, без куркак, инде кардәшебез кырында булсак, дусларыбыз кырында булсак, дусларыбыз әгәр дә гайбәт сөйли икән, дусларыбызны рәнҗетмәс өчен,
үпкәләтмәс өчен без аларны тыймыйбыз. Әгәр дә үзебез гайбәт сөйләмәсәк тә, ләкин безнең кырыебызда кешеләр гайбәт сөйләсәләр, без аларны рәнҗетмәс өчен тыныч кына калабыз, бер сүз дә дәшмибез. Ләкин әгәр дә безнең кырыебызда гайбәт сөйләнелә икән, һәм без ул гайбәтне тыңлап утырабыз икән, елмаеп утырабыз икән, көлешеп утырабыз икән алар белән бер тигез гөнаһка керәбез. Шуның өчен, әгәр дә без аларны кисәтмибез икән, аларга туҡта кардәшем, бу гайбәт, моны сөйләү начар, бу олы гөнаһ дип әгәр дә туктатмыйбыз икән, ул гөнаһны үзебезгә алган булабыз. Шуның өчен инде беренче кагыйдә куркак булмаска кирәк. Ул гөнаһны, гайбәтне үзебез сөйләмибез икән, ул гөнаһны үзебез эшләмибез икән, кешеләргә дә сөйләттермәскә кирәк. Синең кардәшең ялгышты икән, гайбәт сөйләде икән, тукта кардәшең ялгыштын, бу олы гөнаһны эшләмик, Аллаһның газабына ирешмик дип, матур гына, матур сүзләр белән инде туктатырга кирәк. Һәм икенчедән, әгәр дә без үзебез ялгыштык икән, берәр мәҗлестә, берәр утыруда, берәр җыелышта, берәр сөйләшүдә гайбәт сөйләдек икән үзебез, һәм кардәшебез инде безне кисәтте. Тукта кардәш, син инде гөнаһ эшләдең, гайбәт сөйлисең дип безне кисәтә икән, без инде аңарга ачуланмаска тиешбез, аны рәхмәт белән кабул итәргә тиешбез. Рәхмәт кардәшем, чыннан да мин ялгышлык кылдым, гөнаһ кылдым, рәхмәт сиңа киңәшең өчен дип, инде шөкер белән кабул итәргә кирәк. Ике кагыйдә. Беренче, куркак булмаска, кешеләрне кисәтергә, кешеләргә инде үгет насихат бирергә. Икенчедән, үзебез дә гайбәт сөйләсәк, ялгышсак, инде кешеләрнең үгет насихатларын кабул итәргә. Шуның белән инде безнең җәмгыятебездә дә, безнең инде арабызда да үлфәт мәхәббәт артачак. Инде шушы олы гөнаһлар биткәндә безнең хәлебез дә яхшырачак иншалла. Аллаһ Тәала безнең гөнаһларыбызны ярлыкаса иде, әҗр савапларыбызны арттырса иде. Һәм дә инде шушы вәгазьләрдән файдаларыбыз аларга һәр барчабызга насыйп ва ясар кылса иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Беренче котлау хатыбыз Зарипов Рафаэль Гани улы хөрмәтенә яңгыраячак. Бүген әти синең туган көнең, бүген синең гомер бәйрәмең. Кабул итеп алчы шын күңелдән якты хисләребезнең бәйләмен. 23 июль көнне барыбыз өчен дә якын булган кадерле кешебез, әтиебез, тормыш иптәшем, бабабыз Зарипов Рафаэль Гани улына 60 яшь тула. Шушы зур һәм якты бәйрәмен көнендә без аңа ихлас котлауларыбызны юллыйбыз. Әтиебезнең тормыш юлы якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык. Әлмәт районы Урсал баш авылында туып үсә, армия сафларында хезмәт итеп кайта. Октябрьский шәһәрендә уку йортын кызыл диплом белән тәмамлый ул. Нефт чыгару оешмасында гомер буе мастер булып хезмәт итә. Бүгенге көндә лаеклы пенсия ялында. Әтиебез алтын куллы, олы йөрәкле, гадел һәм кешелекле, ихтирамлы һәм игътибарлы. Җыр-моңга гашык кеше, үзе дә бик матур җырлый. Әниебез белән пар канатлы булып, безне, улларын һәм кызларын тәрбияләп, олы тормышка аяк бастырганнары өчен мең рәхмәтебезне әйтәбез аларга. Әти, син безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, яшәү үлгебез. Син балаларыбызга да ягымлы дәү әти. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балалар, оныклар игелеген күреп, әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк булып, озак гомер кичерегез. Сиңа аяз көннәр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, гаилә шатлыгы телибез. Изге теләк, җылы сүздән башка таба алмыйбыз олы бүләкне. Безнең өчен бик тә кадерле син, бик тә якын, бик тә кирәкле. Фәрештәләр кунсын иңнәреңә,
Ак нурларга яша кыйынып, син ышаныч, терәк безгә әти, без яшибез, сиңа сыйынып. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Фәридә, улларың Раил, киленең Альбина, кызың Елена, киявең Тимур, аныкларың Аяз, Әмир, Азамат тәбрикләде. Хөрмәтле Рафаэль абый, шушы матур бәйрәмнәргә кушылып, без дә сезгә иң изге теләкләрне генә юллыйбыз. Матур җырны туган көн бүләк итеп кабул итеп алыгыз. Аккан сулар кебек, әлегіне идің ешлікті. Мың соланма ғымыр көзің жеткеш, шал шешлерің бигрәк келеші. Güzel şırın ömrün urtası, altın teslim atır bir şırın. Юбилейің білен құтылап сыйла, бөлек болсын әлі бұл жырым. Мәхәббәтнің татлы жемішлері бүгін сиңа тірек тұрмышта. Янәшәңдә дуслар туғаннарың, саклаңырлык синең язмышка. Юбилейің білен құтылап сыйла, бөлек болсын әлі бұл жырым. Güzel şırың бәхет ағашыңның, жемешелерін татыр вақыт ул. Яша жерде изгілеклер қылып, ең зор бәхет біздің үшін шул. Güzel şırың өмірің ортасы, алтын теслем атыр бір шырың. Юбилейің білен құтылап сыйла, бөлек болсын әлі бұл жырым. Güzel şırың өмірің ортасы, алтын теслем атыр бір шырың. Юбилейің білен құтылап сыйла, бөлек болсын әлі бұл жырым. Бөлек болсын әлі бұл жырым. Зәңгәр экраннар кошына котлау тыңларга Хазиева Разифә Барый кызын дәшәбез. Актаныш районы Адай авылында туып, хәзерге көндә Азнакайда яшәүче кадерле әниебез, әбиебез Хазиева Разифә Барый кызы 24 июль көнне туган көнен 70 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Кадерлебез, сине олы юбилейың белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларың һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез.
Киләчәгең кояш кебек якты булсын. Туачак тыңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Әниемнең матур күзләрендә күпме моң һәм күпме сагыш бар. Күңелем сизә, хәтта гомерен дә кызганмыйча безгә багышлар. Безнең белән бергә кайгыра ул, безнең белән бергә шатлана. Әниебез безнең изге маяк кебек, күңелебез һәр чак аңа тартыла. Изге дугаң һәр чак саклый безне, салкын җилдән, явыз дошманнан. Син булмасаң без соң нишләр идек? Исәнлек сорыйбыз сиңа Худайдан. Ак бәхетләр юлдаш булсын сиңа, көннәреңне шатлык бизәсен. Сәламәтлек үзе бәхет бит ул, Ходай шуннан мәхрүм итмәсен. Иң изге теләкләр белән 5 балаң, 9 оныгың, 2 оныкчыгың, туганнарың, кода-кодагыйларың, дусларың тәбрикләде. Хөрмәтле Рәзифә апа, туган көннәрегез матур булсын, гомерләрегез бәхетле, бәхетләрегез гомерле булсын.
Алдагы котлавыбыз Абдуллин Әдхәм Саттар улы хөрмәтенә. Туган көнең белән котлап, бәхет телибез туганыбыз. Иңнәреңә бары изге фәрештәләр генә кунсын. Туганның һәрчак кадерен белә дип белми җырламаганнардыр җырларда да. Чыннан да туганлык җепләрен үзмичә, бер-береңә терәк булып, борчу шатлыкларны бүлешеп яшәү үзе бер куаныч, үзе шатлык ул. Иң изге теләкләрне кадерле кешебез, туганыбыз, абыебыз, 70 яшьлек юбилеен билгеләп үтүче Абдуллин Әдхәм Саттар улына юллыйбыз. Кадерлебез, туган көнең юбилеең белән сине. Барлык яхшылыкларың өчен зур рәхмәт сиңа. Киңәшләрең, изге гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, бер дә авырмыйча безнең өчен гел сөенеп, арабызда мәңге яшә. Үткән юлларыңа карап уфтанмады. Чөнки алда әле үтеләсе еллар, юллар, сөенеч бүләк итүче алсу таңнар, якыннарның җылы карашы, юбилейларның тагын да зурраклары. Шушы тормыш юлыңда алга табада сау сәламәт булып, куанып яшәүеңне телибез. Киләчәктә дә дөньяның барлык рәхәтлекләрен тоеп, без туганнарың белән бәхет шатлыкта озын гомер кичерүеңне телибез. Сөеклебез, шушы мизгелләрдә барлык уй-хыялларың чынга ашсын синең. Бердәмлекне, бергәлекне саклап, тормыш дигән озын юлдан бер-беребезнең ныклы иңен тоеп яшәргә язсын иде. Җир йөзендә күпме ихлас теләк, матур тәбрикләүләр бар. Туган көндә сиңа аларның барысын да әйтеп котласак та аз булыр кебек тоела. Чөнки сиңа булган олы рәхмәтебез, тирән хөрмәтебез һәм чиксез яратуыбызны сүзләр белән генә аңлатып бетерерлек түгел. Бәйрәмең котлы, алда узасы юлларың тагын да озын булсын. Сиңа карап сокланабыз һәрчак. Күңелләрдә туа горурлык. Рәхмәт сиңа, әле ярый син бар, һәммәбезгә үрнәк булырлык. Тормыш юлың балкып торсын, нурлы булсын күңелең. Сәламәтлек, бәхет белән гел шатлыкта үтсен гомерең. Иң изге теләкләр белән Абдуллиннар гаиләсе котлады. Бәйрәмнәрегез, гомер бәйрәмегез, туган көннәрегез мөбарәк булсын. Бәхетле яшәгез, озын гомерле, сәламәт булыгыз. Bulutlarga tasma urış sirli yaşın. Bulutlar üksep tüge aşı yaşın. Tuğanlıkның bir üzülse oraları, tüzel olmaz erilip sıkırar yaraları. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek. Şatlık kilise kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek. Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Yaşın sıfat yuatsa da bulutlarını, bulmaz indi elektrey жылытқаны. Tuğan canlar tuğanlıkны yuğaltmasın. Tuğan barda yatlar kilip yuatmasın. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek. Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürle bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga. Tuğan bilen tuğan bulup yaşağı kirek. Şatlık kilse kaygı tiyse tuğan direk. Tuğan bilen turmuş üzügürlep bara. Sabırlık hem tuğrı yürek tuğanlarga.
Яшен хаман bulutlarını күзелеп тиери. Bulutlarını рәнҗеткәнен әллә белми. Туган белән туганлашу күркәм гадәт. Туган җебен измәгәнне көтә җәннәт. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән туган булып яшәү кирәк. Шатлык килсә, кайгы тисә, туган терәк. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Туган белән тормыш үзе гөрләп бара. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Сабырлык һәм тугры йөрәк туганнарга. Котлау хатларыннан төзелгән бүгенге тапшыруыбыз шуның белән тәмам. Алда күңелле яллар телибез. Бәхетле булыгыз. Сау, сәламәт булыгыз. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня, открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера «Диалог Авто» в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.